Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайтина алгатаба койбер темалар турында. Акчаларны кем кайтарачак? Россия Төркия белән авиачышларның кабат япты. Хәзер проблема ничә хәл ителәчәк? Шамил Усманов урамын төзекләндерү дәвам итә. Әлеге урында нинди үзгәрешләр көтелә һәм ремонт эшләре кайчан тәмамланачак? Татарстанда яшәүче 31 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның 2 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 14 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19899 очрагы теркәлде. Аларның 17011 терелгән, 38 узган тәүлектә. Предприятиеләрдә вакцинация дәвам итә. КАМАЗ заводларында һәм бүлекчекләрендә коронавирустан 5040 кеше вакцинация узган. Алар Спутник V препаратының беренче компонентын алды. Тагын 204 кеше бүген вакцинация ясатачак. 2880 КАМАЗлы исә препаратның икенче компонентын алган инде. Исегезгә төшерәбез, автогигант эшчеләре завод һәм бүлекчекләренең сәламәтлек саклау пунктларында производстводан аерылмыйча гына прививка ясада ала. Төркиядә ял итеп булмаячак. Ялның иң популяр юнәлешләренең берсе 15 апрельдән 1 июньгә кадәр ябылды. Россия хөкүмәтендә бу мәҗбүри чаралар дип билгеләп үттеләр. Төркиядә ковид белән авыручылар саны көннән-көн арта. Чит илдә хәлләр ничегрәк һәм Чаллы туристларына ни эшләргә? Хәбәрчебез материалында. Когда вчера узнали эту новость о закрытии авиасообщения между нашими странами, вообще весь персонал, все ательеры, все очень расстроились. И даже мы приезжали в некоторые регионы, здесь в Кемере, в СД, очень много заброшенных магазинов, даже есть заброшенные отели, потому что действительно после пандемии турецкий отельный бизнес очень пострадал. Ландыш Капранова хәзер Төркиядә, ул туризм буенча менеджер булып эшли. Төркиянең ябылуы аның өчен көтелмәгән яңалык. Бу илдә кунакханә бизнесы 1 ел элек авырлыклар кичерә. Әлеге хәл безнең илләр арасында беренче тапкыр шикләр ябылгач күзәтелә. Меңләгән туристлар пляжда ял итү урынына үз фатирларында гына кала. Авиа элемтәләрне яңартуга Төркия кунакханәләре куркынычсызлык турында кайгырта башлаган. Туристлар белдергәнчә, кунакханәләрдә барлык саклану чаралары, санитайзерлар, термометрлар, шәхси саклану чаралары бар. Во многих отелях есть вот такое оборудование, которое измеряет температуру. Нужно вот так подойти, если загорается зеленым, значит все хорошо. В отеле очень безопасно, если никуда не выходить, здесь все моют, чистят, все ходят из персонала в масках, обслуживание, идеальное. Сабина Сулейманова Төркиягә май аенда чарга тиеш булган. Кыз турны 2019 елның декабрендә сатып алган. Әнигә бүләк ясарга, аңа диңгез күрсәтергә ниятләгән идем дип уртаклашты ул. Тик пандемия барлык планнарны бозган. С этого времени мы после уже заморозили тур и перенесли его на октябрь. Также мы не смогли полететь в октябре, снова заморозили и перенесли уже тур на май 2021 года. Но вчера снова у нас обрушились все планы, нас снова огорчили, и на данный момент мы пока не знаем, что мы будем делать. Россиянең күп кенә туристлары шундый хәлдә калган. Төркия популяр ял урыннарының берсе. Хәзер ихтыяҗ аеруча зур. Күпләр ялларны узган елдан бу елның язына күчергән булган. Кызганычка каршы планлаштырылган отпуск быел да чынга ашмый калачак. Бу хәл алдан борылма буенча юллама алучыларга да кагылган. Первое, что мы сейчас ждем официальное письмо от туроператоров, то есть все туристы, которые уже забронированы, они должны дождаться не постановления правительства, а уже конкретно от туроператоров. То есть туроператор предложит конкретные действия, что надо будет сделать им, и потом мы уже в зависимости от ситуации будем выбирать для кого что более выгодно. Юллама өчен акчаны кире кайтарырлармы, әлегә билгесез. Туроператорлар бу мәсьәләне чишүнең берничә вариантын тәкъдим итә. Турны башка даталарга күчерү яки ял юнәлешен алыштыру. Төркиядә ял итүче туристлар исә юллама тәмамлану вакыты белән план нигезендә Россиягә әйләнеп кайтачаклар. Айгөл Низамова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шамил Усманов урамын төзекләндерү дәвам итә. Шушы көннәрдә Хасан Туфан һәм Халыклар дуслыгы проспектлары арасындагы юл участогында эш башланды. Ремонт эшләре кайсы этапта һәм чаллылар кайчан яңартылган урамнан йөри алачак? Тулырак хәбәрчебез материалында.
Шамил Усманов урамындағы ремонт чыннан да күтіп алынған шолылар машина юлының тұрышына көп тапқырлар зорланды. Шоферларның шүкірға ілегіп автомобильлері вотылу білен үшрақлар бойынша сотқа мөрәҗәгать иткен үшрақларда болды. Есть местами прям такие хорошие ямы. Есть. Ну нет, хорошо, ремонтировать надо, да. Здесь много магазинов, много товара привозят, газели к дороге все равно разбиваются. Дорога была плохая, конечно. Кочка на кочке. Плохая была дорога. Конечно, мы долго ждали, чтобы ее и расширили, и сделали, и ухабины были. Ну вот сейчас будем ждать, чтобы скорее все сделали. Яңа юл катламы шактый чыдамлы булырга тиеш дип вәгъдә итә подрядчы оешма вәкилләре. Юлның торышын муниципаль автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре күзәтеп торачак һәм кирәк булганда шоферларны ямау эшләрен башкарачак. Технология давно применяется. Щебеночно-мастичный асфальтобетон, она наиболее износостойкая. То есть, гарантийные сроки у нас 4 года на верхний слой покрытия. Но в городе мы, в принципе, дороги сами все содержим, поэтому мы ее будем поддерживать. Не только ее, все городские дороги уж стараться поддерживать в нормативном состоянии. Я думаю, лет на 10 минимум должно хватить покрытия. Хасан Туфаннан алып халыклар дуслыгы проспектына кадәр километр ярымга якын озынлыктагы участокны бу елның сентябрына тамамларга планлаштыралар. Халыклар дуслыгы проспектынан алып Академик Королев урамына кадәр төпләндерелмәгән бер участок калачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 3-нче көне, 15 апрель көне сәхәр 1 сәгать 54 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 18 сәгать 36 минутта башлана. Уразаның шәригатьтә мәгънәсе ураза тотучы кешеләрнең үзләрен таң атканнан алып кояш батканчыга кадәр ашау, ичүдән һәм җинси якынлыктан тыюларын белдерә. Ялгышып яки онтылып китеп бер ризык алып капкан чактан ураза бозылмый. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Московский гуманитарно-экономический университет ведет набор по специальностям высшего образования: юриспруденция, экономика, менеджмент, а также научное и заочное обучение в колледж по специальностям право, экономика, Нижнекамск, улица Ахтубинская, 2. Экомаркет – основа здоровья. Продукты для повышения иммунитета и снижения веса. Полезные перекусы, обеды, кондитерские изделия без сахара, постные изделия. Натуральная алтайская косметика. Торговый центр Октябрьская, 1-й этаж. Магазин «Основа здоровья». Ты знаешь меня? Я ведущий программы «Новости». Хочешь так же? Телерадиокомпания «Челны ТВ» ищет новые лица. Мы объявляем кастинг. Стань знаменитым, присоединяйся к нашей команде. У тебя есть шанс, не упускай его. Забудь про комплексы. Челны – город без комплексов. Приходи на кастинг, стань ведущим новостей или прогноза погоды. Мы ждем именно тебя в телерадиокомпании «Челны ТВ» по адресу 2719.